Эфирда хабарлар программасы исәнмсез, студияда Адилия Браханова. Зейге эш визиты белән Татарстанның сәламәтлек саклау министры Марсель Миңнуллин килде. Район җитәкчелеге үзәк дәвахана хезмәткәрләре белән Зейнең медицина тармагы хакында сөйләштеләр. Район сәламәтлек саклау системасы ничек эшли, диспансеризация сон өчен генә үткәрелмиме? Булар һәм башка мәсьәләләр хакында узган җыелышта сөйләштеләр. Анда Татарстан сәламәтлек саклау министры Марсель Миңнуллин да катнашты. Залда төрле тармак җитәкчеләре, медицина өлкәсе хезмәткәрләре, авыл җирлекләре башлыклары утыра. Министр сүзен узган елда шушы тармак буенча республикада башкарылган эшләрдән башлады. Аннары экранда район үзәк дәваханасы эшчәнлеге белән бәйле саннар күрсәтелеп, шул хакта сөйләшү барды. Зәйдә күбрәк кан әйләнеше системасы авыруларыннан үләләр. Икенче урында онкология, сулыш, аш кайнату органнары авырулары тора. Авыл җирлекләрендәге фельдшер-акушерлык пунктлары эшчәнлеге нәтиҗәлелеген арттыру, авыл халкына тиешенчә медицина ярдәме күрсәтү турында да сөйләштеләр. Фельдшер исәптә торучы һәр авыруның хәлен белеп торырга җаваплы икәнен онытмаска тиеш, диде Марсель Миңнуллин. Диспансеризация үтәргә килүче халык өчен дәваханәдә барлык шартларда булырга тиеш. Профилактик чараны сон өчен генә түгел, сыйфатлы итеп башкарыгыз дип мөрәҗәгать итте медицина хезмәткәрләренә. Очрашу ахырында министр район дәвахана җитәкчелегенә үзенең теләк тәкъдимнәрен әйтеп, район табибларының эшеннән канәгать калып китте. Адилия Браханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. 8 июль гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне. Шул уңайдан Зейнең энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданда зур чара узды. Үзәк мәйданда гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көненә багышланган чара бара. Анда Зейнең озак еллар бергә гомер итүче гаиләләре чакырылган. 2008 елдан бирле билгеләп үтелүче әлеге бәйрәм елдан-ел киңрәк уздырыла. От имени главы Заинского муниципального района сердечно вас поздравляю с этим добрым праздником, День семьи, любви и верности. Я желаю вашим семьям взаимопонимания, конечно же, счастья, любви и всего самого доброго, что вы сами себе желаете. И, конечно же, мирного неба над головой. Чарада иңгә куеп 55, 50, 45, 41 гомер итүче парлар сәхнәгә чакырылып хөрмәтләнде. Бүген алар бөтен район өчен үрнәк булып тора. Гаиләләргә истәлекле бүләкләр, чәчәк бәйләмнәре тапшырдылар. Любовь и забота друг о друге являются постоянными спутниками этой семьи. Супруги Чикашовы – это яркий пример любви, трудолюбия, семейного счастья и успеха. Тәбрикләнүчеләр арасында 50 ел бергә гомер итүче Антонина һәм Алик Чикашовлар да бар. Ике балага гомер биреп, бүгенге көндә 5 онык кадер хөрмәтендә яшиләр. Бер-берсенә карата булган мәхәббәтләре бүгендә сүрелмәгән аларның. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык һәр гаиләдә шушы 3 төшенчә янәшә булсын иде. Матур һәм җылы узды бәйрәм. Мәдәният сарае артистлары кунакларга үзләренең матур чыгышларын бүләк иттеләр. Адилия Браханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зей егетләре армия сафларына китә. Үткән атнада хәрби комиссариаттан 9 егетне хәрби хезмәткә озаттылар. Иртәнге сәгать 5 хәрби комиссариат каршына әкренләп халык җыела. Берсе Газиз улын, икенчесе сөйгәнен армия сафларына озата. Узган атнада Зейнең 9 егете ватан алдында хәрби бурычын үтәргә китте. Язгы чакырылышта Зей районыннан 60 егет солдат итеге киячәк. Хәрби хезмәткә чакыру 15 июльгә кадәр дәвам итә. Әле тагын бер төркемне озату булачак. Бер ел элек хезмәткә алынганнар срокларын тутырып туган якларына кайталар. Татарстанда Россия Федерациясе кораллы көчләре белән контракт төзергә теләүчеләргә түләүне арттырдылар. Хәзер бер тапкыр бирелә торган түләү 1,5 миллионга кадәр җитәргә мөмкин. Гомуми сумма республикадан 1,5 миллион, Россия Федерациясе оборона министрлыгыннан 195 мең сум, Татарстанның шәһәр һәм районнарыннан 300 мең сумга кадәр бирелә торган түләүләр бергә кушып исәпләнә. Арттырылган түләүне алу өчен 2024 елның 31 июленә кадәр контракт төзергә кирәк. Бу түләүләрне махсус операция хәрбиләре сафларын тулыландырырга теләк белдергән татарстанлылар гына түгел, яшәү урынына бәйсез рәвештә илнең башка төбәкләрендә яшәүчеләр һәм чит ил гражданнары да алырга мөмкин. Зейнең дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре автомобильдә куркынычсызлык каешларын тагып йөрмәүчеләргә 1 ай дәвамында игътибарны арттыра. Закон бозучылар административ җаваплылыкка тартылачак.
4 июльден 4 августка кадәр Татарстан территориясендә куркынычсызлык коешы операциясы уза. Бу чорда инспекторлар машина йөртүчеләрнең пассажирларның транспортта коешны электермәүенә игътибар итәләр. Чөнки иминлек коешларын тагып йөрү юл һәлакәтләре вакытында имгәнүләр алуны гына түгел, үлем очракларын да киметә. Куркынычсызлык коешлары алгы утыргыч пассажирын 50%-ка, артта утыручыларны 25%-ка имгәнүдән саклый дип хәбәр итә ЮХИДИ бүлеге хезмәткәрләре. Аны электру бәрелгән вакытта исән калу мөмкинлеген 5 тапкырга арттыра. Инспекторлар автомобильчеләргә юл йөрү кагыйдәләрен төгәл үтәргә, игътибарлы һәм бик сак булырга чакыра. Жылыту сезонына әзерлек чараларын үтәүгә бәйле рәвештә 8 июльдән 15-не кадәр Яңа шәһәрдәге Ширкәү тукталышы вакытлыча бераз югарырак Без сарае каршына күчерелә. Уңайсызлыклар өчен алдан ук гафу үтенәбез дип хәбәр итәләр шәһәр башкарма комитетыннан. Шуның белән сикшәмбегә әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау буллашам, сау сәламәт булыгыз.